Исемең нәк? Ранил. Каян буласың? Сәлам, сәлам. Апастан. Апасларга сәлам. Апасларга сәлам. Әти-әниләреңә. Да, әти-әниләргә. Ну, тору инде Казанда, нидә, хәзер Шигалида торабыз. Ну, ярар, Казандагыларына. Сезнең исем ничек әле? Оныттым. Ә? Исемегез ничек әле? Ирек. Ә, Ирек абый. Ирек хәзрәт. Хәзрәт, Ирек хәзрәт. Да. Минем хатынга гына җибәрегез әле менә Обязательно. бу видеоны. Обязательно. Якташыбыз Айдар. Алейкум сәлам. Новоасарин районыннан. Якыннарыңа, туганнарыңа сәлам җибәр. Әниләргә, хатыннарга, балаларга бик зур сәлам. Бөтен Казанга сәлам. Туганнарыңа. Туганга Үзең каян? мин Вахитский райондан. Вахит Казан. Атабай, Петровский, Лаеш районы. Яхшы. Саламу алейкум. Менә безнең Татарстан егетләре, менә берсе. Кем исемең? Ленар. Ленар Касияк. Мин болай Теләчедән, Казанда яшим. Субханалла. Икенчебез. Арча Шамарда. Всем привет. Живы, здоровы диләр, әлхәмдүлилләһ. Есть, Аллаһ Менә сезнең аркылы алар сәлам җибәрәләр. Рәхмәт. Көтәгез, кайтабыз. Бөтенебез бергә Алла бирсә. кайтабыз. Вот, Ассаламу алейкум. Кем? Исеме? Ринат. Ринат. Каян? Казаннан. Казаннан. Ринат миңа 200 тәңкә акча бирде. Казанга кайтып мәчеткә салырга дип. Иншалла тапшырамын. Туганнарыңа сәламәт. Туганнар сәлам, хатын сәлам, балаларга сәлам. Вот Булат. Нинди районнан? А? Нинди район? Авиастроительный. Авиасының Казан, о, безнең Казан егете менә. Сәлам җибәр әти-әниләреңә. Әйттем инде сәлам. А. Әнигә, әтигә. Скоро кайтам, Алла бирсә. Иншалла Алла теләсә. Догада булабыз.